Ой. Сәлем дуслар, яңа атнада кабат сезне сәламлыйбыз. Ассаламу алейкумнар. Һәм барчагызны да хөрмәтле Татарстанлылар Ураза гаете белән котлыйбыз. Ихластан тәбрик итәбез. Кылган изге гамәлләребез, кылган дуаларыбыз кабул булсын дигән теләктә. Һәм белүемчә Ураза гаете әле ул 3 көн дәвам итә. Шуңа күрә бу Ураза гаетендә дә бирәсе садакаларыгызны, теләкләрегезне әйтергә, теләргә, сорарга онытмагыз. Гомумән, изге ниятләрегез бар икән, изге гамәлләрегез эшләгез, туктатмагыз. Ел дәвамында туктатмаксагыз да була дигән теләктәбез. Бәйрәм белән. Димәк, беренче фикер алышасы килгән темам ул безнең Казанда яңа парк төзелүе турында. Ягъни яңа су сазлык паркы дип атала икән ул. Билгеле булганча инде безнең сазлыклар квартал якларында һәм нәкъ менә шунда Җиңү паркы тирәсендә яңа парк төзмәкчеләр икән. Әлеге парк нәкъ менә Җиңү паркы белән бәйләнештә булачак һәм Сүтелгән Кырлай паркының аттракционнарында шунда күчерергә мөмкиннәр дигән фараз бар. Һәм инде гадәттә бит инде безнең сазлыкларга комнар тутырып, әйме җирләр аударып ул сазлыкларны каплыйлар. Бу юлы монда булай эшләмәячәкләр, чөнки бу сазлыкларда да Кызыл китапка кертелгән шундый безнең бөҗәкләр, хайваннар бар икән. Шуңа күрә аларны шушы флораны саклау өчен шушы сазлыкларны да саклап калачаклар. Әмма дә ләкин бу территорияне төрле фонарьлар куеп, басмачыклар ясап, күперләр ясап, менә шулай итеп матурламакчы булалар. Һәм инде әлбәттә ширкиләрне бетермәкче булалар. Мәсәлән, обработка комаров. Ой-хай, ничә ел ул ширкиләрдә көрәшәләр инде, квартал ягында аларның кимегәне юк булай. Миңа Җиңү паркы ошый, әлбәттә инде. Һәм инде менә аның территориясенә ишеннән дә матурласалар, тагын да яхшырак булыр, тагын да күңеллерәк булыр, тагын да ял итәргә урыннар булыр. Менә шулай. Спортка игътибар, аеруча Рубин футбол командасына кадерлисең узган атнада без ничек куанган идек, 1-0 исәп белән җиңделәр дип шатландык, куандык, күз тидергән мусахрысы, чөнки менә Җомга көнне 30 апрель көнне алар 6-0 исәбе белән Сочи командасына оттырдылар да куйдылар. Бу инде Рубин тарихында шундый беренче оттыру. Хотя ЦСКАга бер вакыт 6-1 исәбе белән оттырганнар. Һәм беләсең нинди куркыныч яныйларга, алар ФНЛга тәгәррәргә мөмкиннәр. Менә Никтер бу хәбәр бер дә гаҗәпләндерми мине. Минем әле күземә шундый бер яңалык та чагылганы, имештер, Рубин футболчыларына хезмәт хакын киметеп түләячәкләр дигән. Мин хәтта бу яңалыкка кереп укыйсым да килмәде. Бер нәрсә дә үзгәрмәячәк, ләкин ничектер Слуцкийга ышаныч бар, беләсеңме? Ул бит инде булай гына 3 тапкыр җиңнәде бит инде ЦСКА белән. Шундый ышаныч белән китерделәр бит инде аны. Шундый өмет белән китерделәр бит инде аны. Слуцкийны. Белмим, командада әлегә кризис. Ул инде грантлар белән булган хәл. Мәсәлән, менә АПЛга куйсак, Англия премьер лигасына, анда ничә еллар буе Манчестер Юнайтед бөтенесендә бәреп чыгадыр, җиңеп чыгадыр, ләкин менә соңгы вакытта аларда да кризис, хәтта Роналдо килсә дә барыбер кризис. Менә Рубинда шуңа дучар булды. Дуслар, елга транспортында йөрергә яратучылар өчен шәп яңалык. Шушы көннәрдә, күптән түгел генә шушы көннәрдә елга навигациясе ачылды дип хәбәр иттеләр һәм беренче теплоход Казаннан югары Осланга кадәр җибәрелгән. Менә шул. Бу инде метеорлар, ракеталар, трамвайчыклар, елга трамвайчыклар. Әдимәк, елга буенча рәхәтләнеп сәяхәт итә алачаксыз дигән сүз. Дача сезоны ачылды. Яратасың нидә йөрергә? Ниләрдә? Корапларда шундый. Яратасың. Мин дә яратам, ләкин соңгы тапкыр бер 10 ел элек йөргәнмендер. Бик тә йөрисе килә бу ел, мәсәлән. Универсиада 20-23 Екатеринбургтан башка шәһәргә күчерелә, сәбәбе барыбызга да мәгълүм инде. Әлегә кайсы илгә һәм кайсы шәһәргә күчкәнен билгесез. Без менә Казан горурлана үзенең универсиадасы белән. Екатеринбург сиңа мондый
бәхет, эләкмәләр шул кызганыч. Универсиадада эшләдеңме берәр объектта? Юк. Юкмы? Мин, мәсәлән, авыр атлетика объектында эшләп алдым. Шәп булды бу. Безнең инде билгеле булганча 26 апрельдә туган тел көне, Габдулла Тукай туган көне билгеләп үтелә һәм бу көнне матур традиция буларак Габдулла Тукай исемендәге премияләр тапшыралар. Быел әлеге премиягә безнең Татарстан язучыларыннан Ләбиб Лерон лайык булды. Үзебезнең кайнар котлауларыбызны җиткерәбез һәм чынлап та сезнең белән горурланабыз дип әйтәсебез килә. Бу яңалык миндә дә бар, һәм мин өстим нинди китаплары өчен җил көймәсе һәм әкиятче малай. Һәм тагын Анатолий Егоровка да бирелде. Ул инде Казан өстендә ай гобелены циклы өчен. Котлыйбыз, чын күңелдән. 7 майда Обик кибете кабаттан ачылачак. Әйтәдерик, Бу Мәскәүдәме, Казандамы? Бу Казанда 7 майда. Әйткәнек бит, кайтабыз дип китәләр, әйме? Менә яңадан кире кайттылар да куйдылар, ләкин анда үзләренең бер нюанслар бар. Безнекеләр сатып алды бугай ул Обинны. Шуңа күрә кабаттан ачыла. Тиздән икеге дә шулай булыр, һәм башка кибетләр белән дә шундый хәлләр булыр дип көтелә. Безнекеләр сатып алгач, бәяләре дә үзгәрер инде аның. Һич шиксез. Ләкин алай булмасын инде. Дача сезоны ачылды бит. Сезнең белән фикер алышасы темалар менә шушылар иде, хөрмәтле караучыларыбыз. Кабат сезне бәйрәм белән котлыйбыз. Тоткан уразаларыбыз, укыган дуаларыбыз кабул булсын. Яхшы эш атнасы сезгә. Ассаламу алейкум.